Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı günler, hayırlı turmuşlar nasip etsin Allah subhanahu teala her barçamızga da. Şimdi Allah subhanahu teala bizge şu bir mübarek günler, mübarek aylar bergen. Şu Ramazandan soň Şevval ayı bilen de hürmetledi. Her barçamızga da Allah subhanahu teala kılgan izgi amellerimizge ecir sevaplarını nasip eylep, gelecekte de bu dünyada yaşaganda baxtli, saodatli yashab, bu dünyadan ötüp ketgende de iman bilan ötüp ketip, cennetlari bilan de şadlandırsın. Her barchamizga da Allah subhanahu teala şu Peygamberimiz sallallahu bilan birga cennetlerinde meclisdeş bo'lurga nasip eylesin. Endi Allah Teala bizga bu dünyada din degan tushunchani bildirtib, Kur'an'ı indirdi. En başta Kur'an'ı indirgençe özünün nurundan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin nurunu bar kılıp, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i bu dünyaya teşrif etti. Yani cismaniyet, cisim olarak, kişi olarak, bir kul olarak. Ondan sonra indi, özünün ilçesi etti. Onlara Kur'an'ı indirdi. Hem Kur'an'da da Allah subhanahu teala türlü-türlü meselelerini şişti. Tügel ettirip Kur'an'da anlaşılmağan, yani anlata almağan, şu Kur'an'da az sızıqlap, tügel ettirip ko'rsatilmagan narsalarni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yaşab ko'rsatdi. Özünün sünneti bilan. Shulay endi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şunu tügel ettirip, şeriatni bildirtgandan so'ng, belgilagandan so'ng, namoz nechik o'qila, o'raza nechik tutila, shulay bütün narsalarni, zakat nechik berila, dinning bütün g'ibodat, muomalat ham uqubat degan tushunchalari bütünüsü belgili bo'lg'ach, shundan so'ng Alloh subhanahu teala onu bu dünyadan alıp, onun davomchilari, sahobalari, tabiinlar, g'alimlar, g'ariflar asha şu dinni davom etdi. Bugungi kungacha qadari Alloh subhanahu teala har 100 yil boshida bir dinni tuzata turgan, ya'ni adashib keta turgan kishilarni to'g'ri yo'lga chiqara turgan bir g'arifni, ya'ni Alloh taolaning dinini anglagan, g'ilmi bilan, ma'rifati bilan shu anglagan kishini jibarib to'g'ri yo'lga chiqara. Shulay endi har bir vaqtning, har bir chorning 100 yillik bo'lsin, shu 10 yillik bo'lsin yoki bugungi kunda vaqt tez, bek tez o'ta, har vaqtda da bir belgili bo'lgan, bila turgan, bilimli kishini belgili. Ya'ni g'alimlar degan, g'ariflar degan tushunchani. Ne uchun g'alim ham g'arif deb aytamiz? G'alim o'qib o'rgangan, Alloh subhanahu taolaning shu dinini o'rgangan, Muhammad sallallohu alayhi vasallam sunnatidagi butun ko'p narsalarni o'rganib o'zina singdirgan. Lekin Alloh subhanahu taolo ana va fawqa kulli zi ilmin g'alim dey. Har bir ilm egasi ustida tag'in bir g'alim bor. Masalan, ul g'alimroq bo'lsa, onardan da g'alimroq kishi bor. Onardan da g'alimroq kishi bor. Lekin endi g'alimlarning g'alimlari al-g'alim degan ismini ko'targan Alloh subhanahu taolo. Butun ilm unda to'plangan. G'arif degan tushuncha ul shu ma'rifatni, ya'ni tanuni, Alloh taolani tanigan ham Alloh taolani tanigandan so'ng, ya'ni ixlosdan Alloh subhanahu taolo qo'shqanni ko'ngli, joni, tani bilan anglab o'tagan kishiga g'arif deylar. Ul g'ilmi da bor aning, lekin Alloh taolani tugal ettirib, joni tani bilan tanigan da ul. Ya'ni ana qudsiy hadisda kela, Alloh subhanahu taolo men bu dunyoga insonlarni bori tek o'zimni tanitir uchun yaratdim dey bu dunyoga. Har bir asrda, har bir vaqtda bir g'alim bor deymiz, ya'ni shu shariatdagi bir qay bir masalalarni tuzatir uchun, anglatir uchun. Bugungi kunda da masalan bek ko'p g'alimlar bek ko'p bugun. Bugungi kundagi g'alimlarni qo'shtirnoq ishini aytamiz. Ya'ni o'zlarini g'alim ettirib sanovchi kishilar bek ko'p. Turli fatvolar chiqararlar. Unda YouTube'ni ochsang, Telegram'ni ochsang, butun yerda taratalar. Har birisi o'zining g'ilmini ko'rsatirga tilay, o'zini g'alim ettirib ko'rsatirga tilay. Nechikgina bo'lsa da kishi oldida, ya'ni bir o'zini ko'rsatirga tilab, tilagan bir tilak bilan yuradi. Bu narsada Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ana bu masalada bu kishining men-menligidan, ya'ni kishi o'zini o'zi ko'rsatirga tilavdan, shulardan qochig'iz. Eng qo'rqinch ummatim uchun eng qo'rqinch bo'lgan shirk, ul da bo'lsa shirkul xafi dey, eng qo'rqinch narsa. Ya'ni Ширкул хафи дигән сүз нәрсә соң ул? Яшертен хафи дигән сүз, яшертен ширк дигән сүз, ширк дигән сүз, Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш тоту. Ләкин шуның да яшертен булганы нәрсә соң дигәч, рия ди, показуха. Рия, мин дип күрсәтергә тырышу. Мин менә намазны укыйм, мин укый беләм, мин шушыны аңлата беләм, мин сезгә сөйлим, мин сезгә аңлатам. Әлбәттә, шушындый теге бүгенге көндә болай түгел икән, тегеләй икән. Теге болай йөрмиләр икән, чатанлап йөрергә кирәк икән дигән кебек әнә шундый фәтвалар чыгаручылар бар. Теге бер фәтвасы бар, мәсәлән, бүгенге көндә бер кешеләр, мәсәлән, намаз мәсьәләсендә дә төрле-төрле фәтвалар чыгардылар. Әйтик инде, хәзер менә бик каты киң таралган мондый кыска төннәрдә безнең җирлектә бишенче намаз юк дигән кайбер кардәшләр шушыны сөйләргә тотындылар. Бу урта гасырда дип әйтмәсәк тә, моннан 200-300 ел элек башланган бер фетнә. Безнең җирлектә ястү намазын укыламы, юкмы дигән фетнә инде әнә вакытыннан ук килә. Ибн Фадлан вакытыннан ук килә. Ибн Фадлан килгәч, ахшам намазын укыганнан соң берникадәр вакыттан соң азан әйтелә. Ястү азанымы бу дип сорагач, юк, бу иртә намазының азаны ди. Туктагыз әле, кайчан ястү укылды ди. Ястүне без ул вакытта бераздан соң укыдык диләр. Бу мәсьәләдән инде соңгы ноктаны Мәрҗани хәзрәтләре куя. Ягъни шушы китаплардан мөгътәбәр булган фикхи китаплардан, фикх китапларыннан алып, биредә бу җирлектә чөнки шәфәкъ бетми. Шәфәкъ бетү шарт ястүне укыр өчен. Биредә кайбер вакыт берничә көн кызыллык бетми дигән төшенчәне кертәләр. Кызыллыгы бетә, агы кала. Әбу Ханифа рахматуллаһи галәйһи буенча, ул әйтүе буенча, кап-караңгы, дөм караңгы булырга тиеш ястүне укыр өчен. Ләкин инде Абу Юсуф һәм Мөхәммәдләрнең әйткәне буенча, ул вакытта кызыллык китсә дә, аклык калса, шәфәкъ калса да, ул вакытта да укырга рөхсәт ителә ди. Шуннан чыгып, яки биредәге җирлектә төгәл караңгыланмады исә, караңгылана торган шушы булган җирлектән сез карап шул вакыт белән укыгыз дигән төшенчәне кертә Шиһаб Мәрҗани. Шуны Галимҗан Баруди да 21 елдагы бер фәтвасында Мәләкәс дигән җирлектән дә килде бер кеше, иртәрәк укысак ярыймы ди. Юк ди. Вакытыннан алда укылган намазның файдасы юк. Шуңа күрә вакытыннан соң гөнаһ, әлбәттә, кичектереп уку, ләкин аның өчен каза дигән төшенчәсе бар. Шуңа күрә бу мәсьәләдә инде билгеләнгән, инде Шиһаб Мәрҗаниләр вакытында ук билгеләнгән, сәгать тә өч чирек ди, сәгать тә 45 минут дип куя ул вакытта. Бүгенге көндә теге баш катырырлык бу мәсьәләләрдә яңадан шушы 300 еллык яки анда еллар әйләнәсендә урта гасырдагы булган фәтвалар, сугышу фәтваларын китереп чыгарганча, инде билгеләнгән календарьлар бар, билгеләнгән вакытлар бар. Ни өчен бу мәсьәләдә теге катгый рәвештә әйтергә туры килә? Бу әгәр дә шушы фетнә чыкты исә, болай да халык мәчеткә йөрми. Бик аз йөрибез. Шушының кадәр территориядән ике саф биредә, мәсәлән, өйлә намазына да, гафу итегез. Ләкин болай да йөрмиләр, болай да мәчеткә китерә алмыйбыз халыкны да. Болар инде тагын шушындый фәтвалар чыгарып, бөтенләй жарты сәгатьтән соң укыгыз да, йомшак түшәкләргә ятып йоклагыз дип, шайтан вәсвәсәсен кертәләр. Кешеләр, кешеләр болай да йокларга ярата. Болай да йокларга ярата. Аларга тагын аны котыртырга кирәк түгел. Аллаһ Субхана Тәгалә Мән юдлилиллаһ фәлә һадия лә. Аллаһ Тәгалә кемне адаштырса, туры юлга чыгу юк. Мән һадаһу вә ла мудилля лә. Кем туры юлга чыгар дисә, Аллаһ Тәгалә ул адашмас. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә хәер ихсан насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кина азабаннар.